Біз Оренбург өлкәсеннән Яңа вакыт газеты мөхәррире Фәннур Гайсаров булам. 30 ел инде газетабыз чыгып килә. Казанга без һәр вакыт зур куаныч белән, зур өметләр белән киләбез, чөнки Казан безгә инде ул үзебезнең мәркәзебез кебек. Әлбәттә, без менә шушында килеп, бик яхшы фикерләр ишетәбез, яхшы тәкъдимнәр алабыз. Безгә эшләргә куәт бирә бу шушындай җыеннар. Һәм дә инде үзебезнең мөмкин кадәр белемебезне дә арттырып кайтабыз. Яхшы программалар хәзерләнә. Әле менә бу килүебездә без Кукмара районына барабыз. Анда бер кайчан да булганыбыз юк. Андагы хәлләр белән дә танышу безгә бик мөһим, бик яхшы. Әлбәттә, инде без үзебезнең коллегалар белән очрашу ул һәр вакыт көтеп алган, менә елга бер булса да, елга ике булса да шулай очрашулар һәммәбез өчен дә бик күңелле, бик якын, һәрберебез шулай сагынышып киләбез Казанга. Фәннур, менә 30 ел чыга дип әйттегез газетагызна, әйме Россия төбәгендә татарлар гына түгел, анда башка милләт вәкилләре дә яши. Аңлашыла, татар тормышын яктырту бик җиңел түгелдер, әйме көн сайын чаралар булып тормый. Ни дәрәҗәдә катлаулы татар газетасын алып бару һәм ни дәрәҗәдә уңайлы менә татар журналистларына шушындый газетада эшләү? Әлбәттә, төрле төбәктә төрлечә дип уйлыйм мин. Менә кай төбәктә унар хезмәткәре булган коллектив редакциялар бар, кай төбәктә икешәр, өчәр бар. Ә менә бездә мин инде кызганычка каршы бер үзем эшлим, Яңа вакыт газетында. Әлбәттә, чаралар алай еш түгел, шулай да без менә безнең бит Казан, Татарстан бар. Без Татарстан яңалыкларын да бирәбез. Аннары әйтер идем, бик кыен түгел, чөнки кызганычка каршы без 8 битле итә алмадык газетебезне. Көчебез җитә алмады. Хөкүмәт бик әз ярдәм бирә. Менә 300 мең ул, беләсезме, ул бер елга 300 мең ул бик әз ярдәм. Шуңа күрә без аны шулай арттыра алмыйбыз, күләмен арттырып булмый. Вот менә шундый кыенлыклар, кадрлар җитешмәү һәм финанс җитешмәү инде газеталарда шундый ни. Укучыларыгыз бармы? Укыйлармы? Ниндидер тәкъдимнәр, ниндидер фикерләр белән сезгә элемтәгә керәләр? Укучыларыбыз бар, күп түгел, 1210 бүгенге көндә яздырып ала. Сатуга чыгара алмыйбыз, чөнки аның өчен менеджмент кирәк, нәрсә дип әйтәләр, шундый ни кирәк. Инде подписка буенча шулай артмый да, кимеми дә, шундый даими укучыларыбыз бар. Алар һәр вакыт газетны көтеп алалар, килмәсә шалтыраталар. Бик кызганыч, менә почта хезмәте бик начар эшли бездә, нык начар эшли. Хәтта Оренбургта да икешәр, өчәр атна газетаны китермичә, таратмыйча яткыралар. Шулай итеп инде проблемалар бар безнең зур.